урысча эшлим дигәнем, шунысын әйтәм, яри татарча әйтим. Чөнки бик артык кеше карый да, фәлән кеше хакында сөйләгән икән дип китәләр. Безне балачактан ата-ана тырышадыр тәрбияләргә. Акчага кызыксынмагыз. Инде бара тормышта инде бераз уйлап куясың. Акча кирәк барыбер. Әмма ул акчасыз кеше хәерстә биргән бәллә шул теге мискенме, факирме, алар уйлыйлар. Бай булсам бәхетле булыр идем дип. Менә журналист буларак төрле кешеләр белән очрашасың, сөйләшәсең. Бик күп ölümтәләр булды. Кеше бераз очрашып кайсы вакытта бигрәк тә теге кызлар белән сөйләшкәндә алар кыз кешеләр алар әйтеп сала. Әйтәләр бит, уртак танышлар булмаганга күрә алар инде сырларын әйтеп чыга. Берсе сөйлидер шул. Мин үзе байлыкны яратам. Мин бай кешегә чыгасым килә, Мен әйтәм, ул бай бит юмарт була дип уйлама. Алар акчаны кысып тотканга күрә бай булалар. Кешене талаган бер инде, икенчедән саран булса, шунда ул бай була. Юмарт кеше бай булмый. Юмарт кешене ыштансыз диләр. Шул. Бу миңа сөйләде инде гаилә тормышы хакында. Атасы шул заводта эшләп, юнләп акча тапмаган. Элек бер мизгел түләмәгәннәр дә. Шунда башына чыган гел атасының, анасы атасының башын. Әнисе әтисенең шул үзен. Үзенең күрә кызының шул. Ягъни кияүен инде. Акча азал кайтасын. Теге инде шиде алмыш әйткән. Химич не умею. Урлашасы килмей дип әйткән инде. Урлашасы килмей дип. Шундый тормыш булган. Инде ул шул уйласаң, мен әйтәсе килә безнең тәрбияләнү булгач, мен акчага бик исем китмидер. Ул килсә дә акча, мен аны бик артык игътибар итмидер. Ул килде, китте акча. Менә шунда кибет булган иде. Хатта шунда мәсәлән мен редакция кайтканда ишем пуша, эшлисе килмей арыган булам. Шунда утырдым да шаяртып бер кыз мороженое сатып утыра шунда. Шунда ящигенә коробкасына яздым. Балаларга, ягъни менә укучыларга бушлай мороженое бирәбез. 3-нче, 5-нче класслар, сыйныфлар ныкына мәсәлән бер мороженое. Шулай дип мәллә ничектер 7-нче, 9-нчы 2, 10-нчы, 11-нче 3 дип нәрсәме шулай. Ул акта акчам бар, Аллага шөкер, редакция түлиләр. Шуны караганым халык бит, теге әйтә, халыкны халя бүлү бит. Шун кебек кеше шанып, мин шаяртканны аңламыйча киләләр. Мен әйтәм, әллә 4-5 гел 5-ка укысын дип яздым. 5-легә укысын, шунда дип. Берсе кайтта дневнигын китереп күрсәтте әле менә. Яхшы укый. Балаларым яхшы укый, шулай. Кызык шулай карарга. Анда бит кинода бар аттракцион невиданной жадности диме, а монда аттракцион невиданной щедрости. Шунда әйтәсе килә, мен аны кызыксынып утырдым. Халыкның иткәнен. Акчаны кызганмадым, акча килеп торадыр. Күңел ачылып китте шунда. Шуңа күрә ул теге безнең халыкта дин буенча да кушалар, өләшеп торыгыз, акчаны өләшеп, кемдер мохтаҗ, шунарга акча кирәк, ул кешегә
ярдәм итеп торыгыз дип шулай нитәләр аны, мөрәҗәгать итәләр. Ул безнең гаиләдә дә, тәрбиядә шулай булды. Мөмкинлек булса, ярдәм итегез дип. Вот. Мен монда түркләр дисәм, бүген әле тавышлары түркнек түгел, мен аларны узып барганда исәнәшеп китә идем. Менә кемгә тумыштан үзе акча теге нәрсә дип әйтәләр, әле сериал бар иде. Нәрсә, Высоцкий уйнаган «Место встречи изменить нельзя» дигән, шунда әйткән иде бит Высоцкий. Кому повезет, того и петух снесет. Шун кебек, кемгә мәсәлән нитә, уңыш, кем ирешә тора, уңышлы кеше, ул һәр чакта да анарга акчасы килә дә тора. Ә кемдер этләнеп, мәсәлән, артык нитә, шулай кайгыра, җанын тәнен бирә, уйлый, гомер 1000 ел яшәрмен дип, акча куалар китә дә кала. Шайтас килә, ул булганына шатланып яшәргә кирәк. Икенчедән, менә мәсәлән, кешенең чын бер ни бар, төп хыялы. Ул никтер, мин фикерем буенча, тормышка аша, әмма бүтән нәрсәсе китә. Я сәламәтлек, я нәрсә, бия бәхет гаиләдә. Шуңа күрә бәлки безгә әйтәләрдер, менә дин буенча бер нәрсә теләсәгез, сорасагыз, иң беренче сәламәтлек сорагыз, соңдан калганны сорагыз дип. Ә кеше уйлый, менә акча. Әйе, ул хәзер менә вакыты шунда килде. Элек мин менә гаилә түгел инде. Йортымда гади генә булган иде, мин горурлана идем. Мин әйтәм, журналист урлашмыйм, шуңа күрә шулай гади яшим дип. Соңына карап торсам, анда сине карап та тормыйлар, син урлашсаң да урлаш, тик кунак килсә, төрле ризыкны, кыйммәтне куй, ул вакытта дефицит, ул вакытта шундыйны куй. Хәзер дә менә әле кешеләр байып китте, әмма диссонанс дип әйтсә була. Рухи байлыклары бик артык үсмәде. Тыштан кеше байый, ә ул рухи байлыгы кешенең үсмәсә, ул бәхетле дип сизми үзен, чөнки кеше кайсы вакытта бүтән кешеләргә өләшсә, байлыгын бераз ризык белән, менә ураза хәзер уш вакытта мәсәлән, ул бәхетле дип сизә үзен. Мин аны бүген интернеттан тапкан идем, бер Төркиядә, Госманлык императорлыгында булган ди, шундый гадәтме, урыс әйтә традиция ди, мәсәлән, шунда бер бай ди, керә ди, ярлыларның кварталына кибеткә керә дә ди, анда ди дәфтәрләр ди тулы ди. Фәлән кешенең бурычлары, фәлән кешенең ризыкка инде гаиләләрен тукландыра кирәк, акча кирәк, акчалар җитми кайсын, шуңа күрә дәфтәрдә язылып бара бурычлары. Шул керә дә ди, инде бармагын төртә. Бармагын төртә дә, менә шушы кеше фамилиясын таба да, менә шушыннан ди, күпме бурычлары бар ди аның ди. Фәлән ди бурычларды. Мин шуны үтим бурычларын, кая әйт миңа күпме түләргә дип, шулай үзен әйтмичә кешенең бурычын түләттереп китә. Мен әйтәм, ярый әле, менә мин уку ничек инде шундыйларны укыган кеше буларак, ой, афәрин дип шатланам. Ә икенче яктан журналист буларак уйлап торам, ярый әле ул сәүдәгәр, ышанычлы кеше булса. Бу бит сәүдәгәр, теге кибеттәге сәүдәгәр, теге бурычларын инде сызып, тегенең үтәлде бурычлары дип, шул мәсәлән дип әйтсә ярый, ул бит үзен тегесе килеп акча түләп киткән әйтми, кем икәнен, нәрсә.
Кім біле, нинди саудагар, сатушы мәселен, сатушы кибеттен бе шул алыр да әйтмәс, теге мискин түләп барыр. Андай да хәл мөмкин, чөнки кайсы вакытта кеше акча ул кешене ничектер буза, гел акча ясаганда шайтан кытырта, нәфис дип гел тагы да кирәк, токтап булмый. Башта кеше бер акчасы булмаган чакта акча керә башлагач үзен бәхетле итеп сизә, бара-бара байый, ул ничектер теге аппетиты үсә, ул инде алай бик шатланмый, чөнки ияләшеп китә. Кеше дә менә тәмле нәрсәләрне, ризыкны ашап бирәне көн сайын. Шуңа күрә ашыйсы да тора, эш эзләнә мәсәлән. Хәзер инде базардан алып кайт, төрле ризыклар. Шунда менә ата-бабаларыбыз элек ачлы-туклы яшәгән, анда берсе булмаган, балны елына бер күргәннәрме, бер бәйрәмдә юкмы, кунакка барганда мәсәлән, ризыклар бик юньләп күрмәгәннәр, ипи тулысынча или туйганча ашый алмаганнар. Алар инде ничек менә ул вакытта менә хәзерге телевизор юк, карап утырырга, концертме нәрсәме, әле бездә атнасына бер радиодан теге транзистордан Казаннан концерт бирсәләр, ата-ана бездән шатланып, шуны тыңлыйлар иде. Теге пластинка булса, хәзер бөтен нәрсә бар, тик кешенең күңеле канагать булмый, һаман нәрсәдер җитми. Үзегезне менә карап торыгыз, усуыткыч мәсәлән сезнең тулы төрле ризыктыр, эш эзләнә. Башта яңа ел башланганда теге саклап баралар да тәмлүшкеләрне, шундан алар күрәрмиләр шуны. Шунда да миңа берсе мактанган иде. Таныш бер яшь ир кешеме дисә була, егетме, безнең әти-әни күп итеп әзерләп куялар яңа елга ди. Керәтергән кунаклар да бик юк. Мен улап торам. Ул бит салатлар озак сакланмый. Шунда күршедәме, кайдамы танышлар бер җәтимләрме, ялгыз торган кешеләр, бездә шул әби бер үзе торса, җәтим дип әйтәләр. Шуларга кертеп бирә. Үзеңә дә ничектер күңелең канагать була, шатланасың. Кеше дә шатлана. Юк, кызганычка каршы андый хәзер бик күзгә ташланмый. Элек кеше авыррак яшәгән чакта ешрак ничектер бер-берсенә тырышкан, күңелен ачып сыйларга бер-берсен. Хәзер менә байып киткәч, тәкәбберләнепме, куркалармы, теге кеше мискенме, хәерчеме дип атарга, факирме дип атарга, алар яманга өйрәнер, гел бушлай өметләнеп торыр дипме, сәбәбен белмим инде. Менә шул мәсәлән кибет, менә шунда кибет бар, күрдегез менә монда кибетләр. Кайсы илләрдә ди, мин укыдым. Анда ди 3 көн калгандамы, шул хатта Финляндиядә ди, ризыкка саклана торган вакытта 3 көн калганда бушлай чыгарып коялар ди. Бер мохтаҗ кеше килсен дә алсын дип, шулай дип әйтәләр ди. Бездә менә тоталар, ипи сатылмый, соңдан бер вакыт аларны мусорка чыгарып ташлыйлар иде. Бер вакытны карасам, урамда авылдан килгәннәр бит, һәммәсе бар, алар кемдер мал брас тута, шуларны тукландырырга, я тавыкны, тавык кош диләр, нәрсә дип, шуларны тукландырырга дипме, баралар кибеткә. Анда вакыты узган ипине хакын төшереп, кибетчеләр буларга сатып җибәрә икән. Шулар бер вакытта күрдем, арзанга ләкте дип, зур-зур пакетлар тутырып, батон, әллә нәрсәләрне шул сату алдыннан үзләре сатырга чыктылар. Шуны кич белән кайтканда өйгә алып кайтырбыз, авылга алып кайтырбыз, шулай әйтәләр. Нәрсә дип, элек менә мин газетта эшләгән чак, хәзер газетны санга да сукмыйлар, игътибар итмиләр, укымыйлар да. Ул вакытта булса, мин аны язып чыгар идем. Ул бит булай гына күренеш үзеннән күренеш түгел. Ул мәгънәле бер вакыйга, мәгънәле, анда
ник халық алмый, сатып алмый, бәлки сыйфаты түбәндер ул бик ипинен. Я нәрсә, инде срогы чыккач кибетчеләр теге бәлки чыгармыйдырдар, ансы да була кайсы вакытта. Мәсәлән, ул ипине чыгармый, яхшысын, кайсысын мәсәлән, кеше бүтән кыйммәтне алсын дип мәсәлән, бу машина да хәзер карамый кеше дә карамый машинага. Кыйммәтлесен алсын дип, менә булар алсалар, кыйммәтле алмаслар дип, шуңа күрә бәлки кайсылар бар анда ризык мәсәлән. Аларны теге нәрсә социаль сәясәтме шундый бар. Анардан да тормый инде ул. Нәрсә дип аталар? Социальный продукт дип атыйлар. Мәсәлән, ничәдер проценттан артык акча өстәп кушып сатып булмый, рөхсәт юк. Шуңа күрә. Кайсылары мәсәлән тәмле-төмле шундый нәрсәләр бар инде, бәяләр кутыртып куйган. Шуларны бәлки куялардыр, теген яшереп куялар. Халык керә дә инде нәрсә? Урыс әйтә безвыходный, шуны ала инде шуны кыйммәтне кая мәсәлән 2 хак, 3 хак кутыртып куйган, шуны алалар ипи булмагач. Булар бәлки моны яшереп куялардыр. Андый да бардыр, хәйлә хәзер кибетләр беләсезме? Алар инде урысча әйтмеші срок хранения кайсы узып бара, аны күз алдына куялар. Шул чәк-чәкне хатта мин җәй көнне елгадан кайтып киләм, кирдем дә алсам, кирдем. Шунда бер хак язган, мин кисәдә акчаны шутладым да, мен әйтәм, миндә әле акча кала икән, 120 сум хатта. Инде килсәм кассага ул 40-50 сум хатта җитмәде. Тикшерә башлаганым, ул тегендә бер хак язып куялар, кешене алдап, алырга, алып ташларга өлгермәдек дип. Кассада икенче хак. Теге кеше надан булганга күрә акчасы түли бирә, ала. Мин киләм дә, мин канун буенча әйтәм. Касса ана тегендә язылган, шул хак белән сатыгыз. Бер вакытта хатта менә консерв булды Төркиягә. Анда барганда алган идем. Акция дип язганнар да. Кассага барсам, акция бетте ди. Мин әйтәм, администратор чакыргыз әле. Шуңа әйтәм, мин фәлән журналист. Сез мәҗбүри сатырга тиеш, чөнки сез анда язып куйгансыз. Канун буенча шулай дигәнем, миңа шул айырмасын акчасын бирде инде миңа ул. Башта бит түләктерделәр артыгы белән. Шуң кебек монда да шулай, мәсәлән, ул шутлады да, шунасын администратор кайтсам, менә шушы ди. Анарга әйттем, тиргәдем. Мен әйтәм, мин менә журналист, менә шушы юлдан кайтып йөрим, карагыз, игътибар итегез, әйтәм. Киләчәктә дә андый нәрсә эшләп бирмәгез, явызлык әйтәм. Шулай дидем. Шунасын мен әйтәм, бу чак-чак инде срогы бетеп бара, аны күз алдына куйганнар, мин уйлап торам, булар инде яңа килгән чак-чакны яшереп куйгандыр. Дөрес тә, иң аста әйтерсең, идәнгә тегендә дисәң була. Идәнгә төшереп шул киштәләрнең иң астында тыгып куйганнар. Яңа килгән әле. Свежий дип әйтәләр, шул чак-чакны. Шуны алдым да тегене алыштырдым урыннар белән. Карагыз, әйтәм, килеп китәм, карап. Әгәр дә сез шулай тагы шулай хәйләшәсез, әйтәм, шусын җаваплылыкка тартырмысыз дидем. Шулай гелнит торса, халык ул бит ваимсыз халыкка. Син бармы, юкмы, менә бу журналист безнең өчен тырыша икән дип бер кайчандалар китми, исләр дә китми. Синең эшең дип уйлый. Какой инде синең эшең ул? Мин элек хөкүмәт түләп торды хезмәт хакын. Мин ул бер уйласаң мәҗбүри минем эшем булды ул. Хәзер инде һәр кайсы үз мөнәфәгатен яклап, кайгыртып йөри хәзер. Тик менә шул элеккедән без тәрбияләнгән журналистлар булып, менә шундый гаделсезлекне күреп, бер шуна катнашып, бер ничек инде шатлыклы нәтиҗә, сөенечле нәтиҗәме урысча булса бик оста әйтеп салыр идем.
Чөнки мен урыс газетінде эшләгән кеше. Позитивный результат инде. Бик булыр. Җәмәгать шуның белән тамамлыйм. Менә мин булай күп сөйләгәндер әле. Тагы фикерләр туса, бәлки кабатлап нитермен. Теге башлап җибәргәнем шул кыз мәсәлән. Әтисе аракыга башын салып, бу да үзе бераз анда-санда эшкәләп куя иде. Шуңа күрә мин уйладым, берничә елдан очратсам иде, сорасам иде, ничек байыдыңмы, байга чыктыңмы дип. Инде тамамлап әйтәсе килә, Женитьба Бальзаминова дигән анда бит бик кенә яхшы артистка әйтте. Әле үзгәрешне күрмәдем ди, ул ярлы гомер буена ярлы ди, бай ди, ул гомер буена бай була да кала шулай. Шул кебек кызганычка каршы кайсы вакытта шулай. Әйе. Алай да була инде. Исән сау йөрегез. Очрашуларга кадәр.